Исәмісіз пенжешәмі яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышы, олар белән мин Фәнис Камал таныштырам. Бүген безнең программада. Лидия циклоны китә, Мартина дигәне килә. Хатын кызлар кебек табигатьтә нинди көйсезлеген күрсәтәчәк. Моның турында Гөлназ Сайфетдинова. Юл транспорт хәлакәтләре кими, аларда гомерләре өзелүчеләр арта. Аварияләрнең төп сәбәпләре нәрсәдә? Фаҗигаләр күбрәк кайсы районнарда теркәлә? Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Укырга баручы балалар өчен юл аша чыгу зур сынауга тиң. Ата-аналар мәктәп юк дип зарлана. Машиналар кай вакыт миңа да туктамыйлар әле монда. Үтеп киткәндә. Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Ясалма кылның журналистикадагы мөмкинлекләре. Әлбәттә, рус телендә күбрәк инде без аны кулланабыз, әле татар телендә ул үсеш алмаган. Әмма файдасын күрәбез, әйе. Әлбәттә, бу тармакта цифрлы технологияларны киң куллану турында сөйләштеләр. Нәтиҗәләре турында Люциана Тхулина. Бүген Татарстанда Атлантикадан килгән циклон хакимилек итте. Метеорологлар аны Лидия дип атаган. Ул Россиянең Европа өлеше аша узып, Идел буена көчле җил, яңгыр һәм җепшек кар алып килде. Лидия гаять көчле циклон дип белгечләр бераздан аны Мартина исемлесе дә алыштырачак. Әйтик, Мәскәүдә иртәгә айлык норманың яртысы яварга мөмкин. Фобус үзәге белгечләре сүзләренчә, республиканың кайбер районнарында көндез -1 градуска кадәр суытырга мөмкин, төнле 3 градус салкын булачак. Шул вакытта җилнең тизлеге секундына 18 метрга җитәр дип фаразлыйлар. Атна ахырына кадәр һава торышының яхшыруын көтәсе дә юк. Киресенчә, салкын һәм җилле булачак, юлларда бозлавык саклана. Татарстанда ел башыннан юл транспорт хәлакәтләре кими, әмма аларда үлүчеләрнең саны арта. 9 айда 2320 аварияда 220 кешенең гомере өзелгән. Бу сан буенча без Идел буе төбәкләре арасында 3нче урында торабыз. Республика юлларындагы вазгыять турында бүген махсус комиссия утырышында да сөйләштеләр. Һәр икенче авария М7 трассасында килеп чыга. Күпчелек кеше машиналар бәрелешкәндә үлә, я автомобиль астына эләгә. 7 районда авария күрсәткечләренең барысы да арткан, Аксубай белән Тукай районнары гомумән үлүчеләр саны буенча лидер. Теманы Рүзәл Шарипов дәвам итә. Бүген дәүләт автоинспекциясе социаль челтәрләрдә шушындый ролик таратты. Ул рульдә барганда каршы якка чыгуның бик җаваплы һәм куркыныч гамәл булуы турында. Республика юлларында күпчелек гомерләр машиналар бәрелешүдән өзелә. Быел аварияләр имгәнүчеләр саны кимегән, ә менә үлүчеләр киресенчә арткан. 10 ай эчендә республика юлларыннан 257 кеше әйләнеп кайтмый. Кызганыч, без әлегә үлүчеләр санын киметә алмыйбыз. Югыйсә, мәсьәләне хәл итү өчен бар көчебезне куябыз. Татарстанда Россиянең башка төбәкләрендә моңарчы күрелмәгән чаралар тормышка ашырыла. Сентябрьдән халык инспекторы дип аталган яңа кушымта эшли башлады. Юл йөрү кагыйдәләрен бузучыларны халык үзе фаш итә. Моның өчен аларга акча түләнә. Татарстанлылар бер айда шундый 6000 хат юллаган. 6 муниципальных образованиях отмечен рост основных показателей аварийности на федеральных дорогах. Федераль юлларны карасак, Баулы, Актаныш, Мамадыш районнарында үлүчеләр күп. Бәреләләр туктап торган машинага килеп керәләр, җәяүлеләрне бәрдерәләр. Аварияләрнең төп сәбәпләре шушы. М7 трассасында хәлакәтләрнең күп булуы тынгы бирми ди дәүләт автоинспекциясе башлыгы. Татарстандагы аварияләрнең һәр икенчесе шушында килеп чыга. Яңа төзелә торган юлларда фаҗигаләр күп. Шуңа бүген Рөстәм Гарипов Волга-Вятск управдор башлыгына ремонт барган җирләрдә норматив таләпләрнең үтәлешен шәхси контрольне алырга кушты. Алексеевск-Әлмәт трассасы һәм Түбән-Кама Яршалы шәһәрләрен урап узатырган юлда җитди 6 авария килеп чыккан. 5 кешенең гомере өзелә, 12се төрле тән җәрәхәтләр ала. Төзелеш бара торган юлларга керүне тыя торган җайламалар урнаштырылса, бу фаҗигаләрне булдырмый калырга мөмкин иде дип уйлыйм. Моның өчен җаваплы затларга тиешле чаралар күрергә кирәк. Төбәк дәрәҗәсендәге юлларда да хәл киеренке. Яршалы, Зәй, Әлмәт һәм Чистай Түбән-Кама маршрутларында аварияләр күп. Кара исемлектә Тукай һәм Аксубай районнары бар. Аларның икесенә бергә
14 кешенең гомере өзелгән. Аварияләрнең күбесе төнлә теркәлә. Шуңа 39 урынга яктырткычлар урнаштырганнар. Замена знаков 33 тысячи, более 3400 штук. Без быел 3300 юл билгесе куйдык. 4 чакрымга тимер юл читәннәре тездек. Машина йөртүчеләргә махсус сигнал биреп торучы 10 меңнән артык багана урнаштырдык. Искеләр алыштырылды. Шулай ук асфальттагы сызыклар яңартыла. Проведена работа нанесения дорожной разметки. Ел ахырында җәяүлеләрне бәрдерү һәм машиналарның кара-каршы бәрелү очраклары арта. Бу соңгы 5 елда даими күзәтелә торган күренеш. Шуңа хәзер профилактика чараларын көчәйтәчәкләр. Кышка кергәндә җәйге тәгәрмәчләрне вакытында алыштырырга кирәклеген искә төшерделәр. Рүзәл Шарипов, Давид Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Быел Казанда балик булмаганнар катнашында 104 авария килеп чыккан, анда 107 бала имгәнә. Берсенең гомере өзелгән. Күңелсез хәлләр җәяүлеләр кичүендә дә еш булып тора. Ел башыннан имәнлек урамында гына 2 баланы бәрдергәннәр, чөнки алар көн саен светофорсыз урам аша чыгып укырга йөри. Шунда ки үзләре яшәгән торак комплекста мәктәп юк. Бу проблема икенчесен китереп чыгарган. Аны төзүләрен халык монда күченгәннән бирле 10 ел көтә икән. Үсеп җитеп мәктәпне тәмамлаган укучылар да бар. Мәсьәлә нәрсәгә барып терәлә? Бу хакта тулырак алдагы материалда. Имәнлек торак комплексында яшәүче Диләрә Дәүләт Гәрәева һәр көн 3нче сыйныфта укучы улын мәктәпкә озата. Малай үзегенә дә баралар иде, тик зур юл аша чыгасы. Анда җәяүләр кичүе бар-барын, тик бала түгел, зурларын да үткәрмиләр ди Диләрә. Машиналар кай вакыт миңа да туктамыйлар әле монда. Үтеп киткәндә. Монда 2 проблема бар. Шуларның берсе торак комплекста мәктәп булмау. Микрорайон зур, хәзер зурая, тагын өйләр төзәлә яңалар, тагын яңа кешеләр киләләр. Мәктәп бик кирәк безнең балаларга. Проект буенча булырга тиеш, но нишәптер әле юк һаман. Янәшәдә 2 уку йорты урнашкан, 150нче мәктәп һәм 16нчы гимназия, тик юлны чыгу мәсьәләсе кискен тора. Монда уже берничә авария булды балалар белән. Мин куркам, малайны үзегенә җибәрергә шулай. Уже в этом году 2 человека сбил. Быел 2 кешене бәрдерделәр, бер кыз һәм яшүсмер зыян күрде. Балалар инде зур да кебек, тик барыбер затып каршы алырга туры килә. Были случаи, сама свидетелем была вот когда. Күз алдымда бер баланы бәрдереп киттеләр. Ашыгыч ярдәм машинасы килгәнен көтеп торган идем. Безгә монда башта балалар бакчасы була дип вәгъдә иткәннәр иде. Булмады. Хәзер мәктәп юк. Укучылар 16нчы гимназиягә йөри. Җәяүләр кичүенә светофорны бу атнада урнаштырганнар, әмма әле кабызмаганнар. Аны төймәгә басып үзен килисе була. В текущем году на 4 участках города Казани Быел Казанда 4 участокта светофорлар урнаштырылды. Аларның берсе гамәлдә инде. Калган 3-се көйләп бетергәч эшли башлаячак. Бу торак комплексны төзегән оешма 2020 елдан бирле бөлгенлек хәлендә. Шуңа күрә йортларны башка подрядчы оешмалар төзеп бетергән. Алар мәктәп булачак дип вәгъдә итмәгән. План школы есть кадастровый номер. Тик имәнлек торак комплексында яшәүчеләр әйтүенчә, проект документында мәктәп бар, ул 1200 балага исәпләнгән һәм урман янәшәсендә урнашырга тиеш. Тик аны кайчан төзерләр билгесез. Без бу мәсьәләгә ачыклык кертү өчен Казанның башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Язмача аңлатма бирделәр. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгына имәнлек экопаркы торак комплексында мәктәпкә ихтыяҗ булу турында мөрәҗәгать юлланды. Шунысы мөһим, әлеге торак комплекстагы мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балалар якын тирәдәге уку йортларында урыннар белән тәэмин ителгән. Анда 130нчы, 131нче, 396нчы балалар бакчалары, 16нчы гимназия һәм 150нче мәктәп урнашкан. Белем бирү учреждениеләре белән торак комплексы арасы нормативка туры килә. Татарстанның Мәгариф министрлыгында аңлатуларынча, имәнлек торак комплексында булырга тиешле мәктәп быел Россиянең Мәгариф программасына кермәгән. Аның буенча быел Казанда 3 уку йорты гына төзелгән. Киләсе елга Россиянең Мәгърифәт министрлыгы яңа программа кабул итәргә тиеш. Безнекеләр шуңа өмет итә, әмма юк программага кем керәчәген әле фаразлап та булмый. Шуңа күрә ата-аналарга светофорга ышанырга гына кала. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Киләсе елның 1 гыйнварыннан Казан кунакханәләрендә туристлардан салым да ала башлаячаклар. Ул анда туру хакының 1%-ын тәшкил итәчәк. Төбәкләргә мондый хукукны Россиянең икътисади үсеш министрлыгы биргән. Туристлардан кергән акча Казан бюджетын тулыландырачак. Ким дигәндә бер кешегә 100 сум түлисе була. Салым 18 яше тулмаганнар һәм ташламага ия булган кешеләргә кагылмый. Якынча исәпләү буенча бу салым 2025 елда Казан бюджетына 150 миллион сум акча китерәчәк. Аны шәһәр инфраструктурасы яхшыртуга, җәмәгать урыннарын төзекләндерүгә, шәһәрне танытуга тутарга ниятлиләр. Туристлар өчен салым Санкт-Петербург, Краснодар, Ростов-Дон, Архангельск, Пермь, Петрозаводск һәм башка шәһәрләрдә гамәлдә.
Қонақхана хужалары мындай қарар біздің ішенлікте зор қиынлық тудырыр деп борчыла. Турист солымы кіртілгәч ақша сұры базарға кетер деп қорқалар. Бұл турда реальный время интернет газетасынан оқып біле аласыз. Бүгін Қозанда Россия ауылларындағы ең ұста икмәк пішірушілеріне белгіләділер. Камчаткада оны су үсінлері қошып әзірлейлер. Иваново өлкәсінде меште қобақлы етіп пішірелер. Ставропольда ғадигіні ұн, су һәм шүпіреден ясыйлар. Әр бір төбәкнің үзенчәлекле рецепті да бар. Бүтін Россия конкурсының финалына елдің 8 төбәгінен қатнашушылар өткен. Олар жүрені нешік шоқ қаттырды ауылларда ненді ипиге сұрау зор. Тобын күркі болған икмәктен Инзеле Хусайнова да ауыз етті. Иваново өлкәсеннән килгән икмәк пешерүчеләрнең 20 еллык тәҗрибәсе бар. Авылларында газ да юк, шуңа күрә ипине дә нәкъ әби бабалары төсле мичтә өлгертәләр. Оның да үз тегермәннәрендә тарталар, йомыркасы, сөте дә авылныкы. Шулардан гына иң тәмле икмәк килеп чыга диләр. Не используем в обычной жизни. Без икмәк пешерә торган шүпрәне гомумән кулланмыйбыз, барысы да табигый. 300 ел элек ничек ашыткы ясаганнар, хәзер дә шулай итәбез. Үзенчәлеге дә шунда. Безнең халыкта элек-электән үк тобын, күрке, икмәк дигәннәр. Бирдә аның нинди генә юк. Су үсемнәрдән пешерелгәне дә, яшелчәләрдән ясалганы да, шүпрәлесе дә, шүпрәсезе дә. Мисал өчен, гади генә кабакны камырга кушып, икмәккә куе сары төс биреп була икән. Җитмәсә, мондый икмәк озак вакыт күгәрми дә әле. Измельчаем просто прям как в обычном селе. Шул ук кабакны кушып пирог камырда ясыйлар. Он, туз, шикәр, сыер майы, сөт, чүпрә, йомырка һәм үсемлек майы салалар. Ичлеге исә тузлы кыяр, дөге, суган һәм ысланган корбан балыгыннан. Ольга Малюгина үз куласында эшләүчеләр белән самолетта бер тәүлек очып Камчаткадан ук килгән. Авылларында 2000 кеше яши. Аларны мәктәп ашханәләрен, күрше тракпунктларны да ипи белән тәэмин итәләр. Бүген арыш һәм бодай уныннан икмәк пешерделәр. Лимон белән нарат җиләге кушып кабартмалар ясыйлар. Водоросли используют сейчас. Хәзер икмәк пешергәндә бик еш киптерелгән диңгез кәбестәсен кулланабыз. Шулай ук бертеклене дә яратып сатып алалар. Камырга кишер кебек яшелчәләр кушып та пешерәбез. Нарат җиләге бездә күп үсә. Бүген оннан әзерләргә булдык. Финалда 8 команда көчтән аша. Алар арасында Татарстанның Тәтеш районыннан икмәк пешерү осталары да бар. Татарстанда ипи пешерү бик яхшы уровеньда дип әйтсәк тә була. Потребность та бар. Безнең зур комбинатлар да бар. Домашний, семейный пекарнялар да хәзер бик күп. Һәр командада 3 кеше, аларга 4 сәгать вакыт бирелә. Жюри икмәкнең тәменә дә, зауыклылыгына да бәя бирә. Будем смотреть структуру. Ипинең структурасын карыйбыз, күпереп пешкәнме, юкмы икәнлегенә игътибар итәбез. Шулай ук аны әзерләү сыйфаты да зур әһәмияткә ия. Санитар таләпләр, иминлек кагыйдәләре үтәлергә тиеш. Катнашучыларны 3 номинациядә бүләкләячәкләр. Арыш оныннан пешерелгән иң яхшы икмәк, баллырак һәм майлырак камырдан ясалган ризыклар һәм төрле кабартмалар әзерләү осталыкларын сыныйлар. Приняло участие более 126 команд. Конкурста 126 команда катнашты. Камчаткадан башлап Калининградка кадәр Россиянең барлык төбәкләреннән диярлек гаризалар юлладылар. Бу эшне авыл җирләрендә җәелдерү бик мөһим. Җиңүчеләр дип Татарстан, Луганск Халык Республикасы һәм Иваново өлкәсеннән катнашучылар танылды. Аларга акчалата бүләкләр тапшырдылар. Шулай ук Россиянең иң оста икмәк пешерүчесе исеменә дә лаек булдылар. Инзеле Хусайнова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Тышта яңгыр коя ширәндә хоккей уйный торган көн түгел, сезонны матур итеп тәмамлар өчен менә дигән мөмкинлек. Бүген Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов Динамо Акбарс һәм Акбарс Динамо уенчыларын Россия чемпионы булулары белән котлады. Иротлар командасы быел мондый дәрәҗәле исемгә 22нче тапкыр иреште. Илнең 3 турнирында Россия чемпионаты, кубогы һәм суперкубогында җиңү яуладылар. Тантанадан Лена Бахтиева. Менә ул зур тырышлык белән яуланган җиңү мизгелләре. Динамо Акбарс командасы чиремдәге хоккей буенча 22нче тапкыр ил чемпионы була. Һәрбер уенчыга бүген Рөстәм Миннеханов рәхмәт әйтте. На протяжении всего чемпионата команды показывали яркую, красивую игру, высочайшее мастерство, сплоченность и нацеленность на победу. Благодаря вашим достижениям можно с уверенностью сказать, что сегодня Казань является российской столицей хоккея на траве. Мы гордимся вашими победами. Бик зур рәхмәт сезгә, молодцы. Бу спортчыларның да җитәкчеләрнең дә зур тырышлыгы диде Рөстәм Миннеханов. Аерым рәхмәтен ул Динамо спорт җәмгыяте рәисе Әзгать Сафаровка җиткерде. Рөстәм Миннеханов командадагы 10 спортчыга ТССРның 100 еллыгы медален, рәхмәт хатларын тапшырды.
уже сложилась добрая традиция. Мондый очрашулар матур гадәткә әверелде. Җиңү сере нәрсәдә дип сорасалар, уңай шартларда дияр идем. Чөнки елда республика җитәкчелеге безнең уңышларны күреп, билгели, алдагы җиңүләргә рухландыра. Шанычны аклап, безнең алда куелган максатларга ирешергә тырышабыз. Марат Гафаров команданың иң өлкән спортчысы, 37 яшьлек Казан егете инде 18 ел капкачы вазифасын башкара. Без бер уенны да оттырмадык. Аллага шөкер, бөтен уеннарны оттык. Бик зур рәхмәтләр әйтәбез безнең рәискә, бөтен тренерларга, спонсорларга. Рәис бик әйбәт каршы ала. Без монда дәү шундый спортивный семья булдык инде. Аллага шөкер. Без бик шат, бик зур рәхмәтләр әйтәбез. Успех мужской команды стал стимулом для наших девушек, которые в упорной борьбе 4-й раз завоевали титул чемпионов России. Хатын-кызларда беренчелекне бирмәде, аларның уены икеләтә авыр булган. Җиңүне хәлиткеч матчтагы булитларда яулыйлар. Бүгенге тантаналы очрашуга туйга килгән кебек әзерләнгәннәр. Готовишься как на свадьбу. Безнең өчен бу зур бәйрәм, һәрберебез бизәнеп, чәчләрен матур итеп ясап килде, чөнки бу җиңү белән бик горурланабыз. Ул авыр бирелде, көндәшләребез көчле булуга карамастан, без Татарстандан аны яклый алдык. Большая поддержка ощущается. Без республика җитәкчелеге тарафыннан зур ярдәм туябыз. Бу алга табада югары үрләр яуларга тәрә. Киләсе сезонда да ышанычны акларга тырышачакбыз. Рөстәм Миңнеханов командаларга 5 миллион сумлык сертификат тапшырды. Спортчылар үзләре дә буш кул белән килмәгән. Татарстан рәисенә алтын медальләр бүләк иттеләр. Алда яңа сезон, ул киләсе елның мартында башланырга тиеш. Спортчылар аңа декабрьгә керүгә әзерләнергә тотына. Ләна Бәхтиев, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Мәскәүдә Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның Россиядәге тулы вәкаләтле вәкиллегендә булды. Аның оешуына 30 ел вәкиллек хезмәткәрләрен шушы истәлекле көн белән котлап, парламент рәисе дәүләт бүләкләрен тапшырды. Вәкиллек 1994 елда Татарстан президенты указы нигезендә барлыкка килгән, тарихи ел язмасы исә күпкә озынрак, 1920 елда башлана. Ул вакытта халык комиссариаты карамагында милли бүлекләр төзелгән. Бүген вәкиллек федераль хакимият белән тыгыз элемтәдә эшли, нәтиҗәдә Татарстан күп кенә дәүләт программаларында катнаша, икътисади күрсәткечләр буенча алдынгы урында тора, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Работа большая, серьезная. Мы часто запрашиваем аналитические материалы у вас по состоянию дел в той или иной отрасли. Внимательно просим следить за теми госпрограммами и национальными проектами, которые на федеральном уровне инициируется. Поэтому наша совместная работа позволяет республике успешно решать свои задачи, даже в такое непростое время, как сегодня. Ясалма акыл журналистны алыштыра алырмы, яисә һөнәри осталыкны арттыруга тәргиш бирерме? Бүген Әлмәттә масса күләм мәгълүмат дөньясындагы заманча үзгәрешләр турында сөйләштеләр. Биредә журналистикадагы яңа технологияләр дигән киңәшмә үтте. Районнардагы матбугат вәкилләре диджитал технологияләр һәм виртуаль системада эшләү үзенчәлекләре белән таныша. Бу мастер-классны Татарстанның журналистлар берлеге һәм Татнефтьнең хәйрия фонды оештырган. Привет, нейросеть. Составь вопросы для интервью с блогером. Журналист берничә сәгать башкара торган эшне ясалма интеллект 5 секундта хәл итә. Алсу Хайбриева элек журналист булган, хәзер нейрошелтәр белән эшләргә өйрәтә. Ясалма интеллект башкара алмаган әйбер юк ди. Какую роль играют тренды в вашем контенте? Насколько важно, по вашему мнению, следовать им? Ясалма интеллект бүген журналистикада яңа тренд. Виртуаль корректор, өлешчә мөхәррир вазифаларын үти. Шул ук вакытта ул журналистның үзенә генә хас булган кабатланмас үзенчәлекләрен дә саклый ала. Минтеледәге хезмәттәшләребез ясалма интеллект ярдәмендә газета өчен йолдызнама төзи. Аны бит инде дөресен әйткәндә без йолдызлар белән аралаша алмыйбыз. Нейросеть аша рәхәтләнеп, һәм үзебезнең мәкаләләрдә дә кайбер чакта әлбәттә рус телендә күбрәк инде без аны кулланабыз, әле татар телендә ул бик үсеш алмаган. Әмма файдасын күрәбез, әйе. Әлбәттә телефонга хәзер еш төшерәбез, чөнки аның качествосы да кайбер вакытта табылмый, кайда
телефонға түсірілген, қойсы қадыр енді профессионал техника шоқыра түсірәбіз. Әлмәттә махсус Digital Академия эшли. Бүгенге семинарда аның белгечләре журналистларны телефонга видеоны дөрес һәм сыйфатлы итеп төшерергә өйрәтте. Заманча технологияләрнең асылы да мәгълүматны видео форматында җиткерү. Лениногорскидагы хезмәттәшләребез заманадан артта калмаска тырыша. Алар яңалыклар тапшыруның бер чыгарылышында тулысынча телефонга төшерелгән видеосюжетлар тәкъдим иткән. Был такой опыт, конечно, он случайно у нас получился. Берничә хезмәткәр бер юлы авырып китте. Без чыгарылышны телефонга төшердек. Студиядәге диктордан кала әлбәттә. Цифрлы технологияларны уңышлы куллану үрнәге безнең телеканалда да бар. Сентябрьдән ТНВда виртуаль студия эшли. Анда IT-технологиялар ясалма интеллект мөмкинлекләре белән үрелеп бара. Бирдә төрле иҗади һәм техник проектларны тормышка ашырырга мөмкин. Журналистика тармагында ясалма акылны файдаланып эшли белүче кадрлар әзерләү төп бурыч булып кала. Профессиональ яктан буенча, белем буенча да төрле группалар алар җыелалар. Алар үзләре теге шәһәрдә алар бер-берсен табалар һәм нәсүш алар өчен без кирәкле, кызыклы һәм аларны карый торган контент әзерләргә тиеш. Бу бик авыр эш булачак. Но бик кызык. Әлеге семинарны Татарстанның журналистлар берлеге һәм Татнефтьнең хәйрия фонды оештырган. Бу проектка киләчәктә зур өмет баглыйлар. Безнең илдә журналистларга ярдәм итәргә кирәк, замана үзгәрә. Шуңа күрә менә мондый семинарлар үткәрәбез. Әлбәттә, ясалма интеллект журналист һөнәрен алыштыра алмаячак. Семинарның төп бурычы әлеге тармак белгечләрен заманча технологиялар белән эшләргә өйрәтү һәм шул рәвешле аларның хезмәтен җиңеләйтү. Белгечләр җирле матбугат журналистларына видео форматына игътибар итәргә һәм җитәкчеләргә беренче чиратта эшкә күп функцияле хезмәткәрләрне алырга киңәш итә. Булар хакында алдагы семинарда да фикер алышачаклар. Ул киләсе елда Казанда узачак. Люция Тфулина, Дилә Закирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Тапшыруны Галим Галәме дигән сәхифә белән дәвам итәбез. Ул республикадагы фәнни-технологик үсеш елына багышлана. Бүгенге героебыз Зиннур Гыйззатуллин КНИТУ кайының компьютер технологияләре һәм мәгълүматны саклау институты профессоры. Аның ачышлары төрле җайланмаларны электромагнит дулкыннардан саклау белән бәйле. Шулай ук ул видео һәм фотодагы югалган мәгълүматны да торгыза. Аларга 10 патент алган. Галим Галәмен бүген Алия Сабирова. Бу самолетның бер өлеше. Самолетның бер өлеше шуңа куела içindәге оборудование. Тәҗрибә өчен Зиннур Гыйззатуллин ышкычның шушы бер тимер өлешен алган. Төрле датчиклар ярдәмендә электромагнит дулкыннарның самолетка йогынтысын тикшерә. Төп максаты аның эшчәнлегенә комачаулаган шушы тәэсирне киметү. Самолетлар яңа куялар анда яңа оборудование, бу вопрослар, бу сораулар һаман чыга. Куялар бик көчле теге электр преобразовательләр, электр үзгәртә торган җайланмалар име, булар үзеннән үзе электромагнит дулкын җибәрә, моннан җирдән дә тәэсир итәләр. Мин инде яшь вакытта ук мәктәптә укыганда үземнән нинди һөнәр сайлыйсын алдан белә идем. Фәнгә мәктәптә ук тартыла башлыйм. Тумышы белән Балтач районы Смәйл авылыннан Зиннур Гыйззатуллинның хезмәт кенәгәсендә бер генә язу бар. КНИТУ КАИ. Студент чагында ук килгән һәм моннан бүтән китеп тормый. Кандидатлык, докторлык диссертацияләрен яклый. Кафедра ассистентыннан профессор дәрәҗәсенә кадәр зур юл үтә. Безнең быел Татарстанда наука һәм технология елы дип игълан ителде бит инде. Мин хәзер иртә белән тордым да шул искә төште дә инде уйлыйм. Миңа инде соңгы 25 ел наука һәм технология елы. Менә минем өчен ул һәр ел шундый име. Лабораториядә төрле җайланмаларны яшен зыяныннан саклау юлларын өйрәнәләр. Аларның эшендә өзеклек бармы, юкмы икәнен шушы генератор ярдәмендә дә белеп була. Зиннур Гыйззатуллинның фәнни хезмәтләре һәр төрле техниканы электромагнит дулкыннардан саклау белән бәйле. Әйтик, кайбер күрсәткечләрне үзгәртеп, алар тәэсирен 3 тапкырга киметергә мөмкин ди галим. Димәк, җайланманы куллану вакыты арта. Яшен сукса да безнең беләбез мәсәлән тәэсир итә, име? Кеше теге тотынса да электростатический разряд дибез бит инде. Бар булар без саныйбыз инде булар
Үзеннән барга килә торган. Без булардан котыла алмыйбыз, димме? Булардан просто саклауны уйлап табарга кирәк. Ул вакытта 20 еллык булган актуаль проблемалар бүген уже дип әйтик, менә яңа уровеньга чыкты, димме? Буны барбер решать надо. Шуңа күрә мин бу юнәлештә эшләүне дәвам итәм. Икенче юнәлеш безнең әйтеп киттем, бәйле бит инде менә видеопоток или изображенияләрне үзләштерү буенча име. Әгәр нинди дә булса йогынты нәтиҗәсендә видео һәм фотодагы мәгълүматлар югала икән, Зиннур Гыйзатуллин аларны кабат торгызу буенча эшли, төрле өлкәләргә кагылабу, ясалма интеллект кулланалар. Анализ информации күп өлештән тора. Шуның бер өлеше бу югалган информацияны восстановить итү, помеха коррекция дип атала. Мин конкретно менә шул ясалма методлар кулланып, информацияны яңадан восстановить итү, помеха коррекция өлкәсендә эшлим. Зиннур Гыйзатуллин 150 фәнни хезмәт авторы да. Бу уку әсбаплары, мәкалә һәм монографияләр, һөнәри эшчәнлектә казанышлары шактый. Җәен аңа Татарстан фәннәр академиясе профессоры дигән мәртәбәле исем бирелде. Әлегә кадәр республикада мондый фәнни дәрәҗә юк иде. Сегодня мы проводим 5-ю лекцию. Зиннур Гыйзатуллин университетта 22 ел мөгаллимлек итә. Аның укучылары хәзер фән кандидатлары, ачышларны да бергәләп ясыйлар. Иң мөһиме шул дип уйлыйм инде мин. Без шул хәзер бергә язабыз, голосовое управление дигән тема буенча язабыз. Без шуны разрабатываем. Бай без паралардан белән нейронный сетьләрне өйрәнәбез. Фән аның өчен инде күптән тормыш рәвешенә әверелгән. Бала чактагы хыялына тугры калып, Зиннур Гыйзатуллин шушы юлдан баруын дәвам итә. Эшне яратып башкарганда, ачышлар да, казанышлар да булып торыр дигән ышаныч белән яши. Фән инде минем тормыш. Мин, наверное, любой җирдә эшләсәм дә, нәрсәдер белән исследование белән шөгыльләнер идем дип уйлыйм инде. Алар әйтәләр, ничек эшкә, менә отпускадан соң эшкә барасың киләме? Мин әйтәм, минем эш ул, минем хобби. Мин әйтәм, мин шуңа күрә бер көндә эшләмим. Мин әйтәм, мин только шөгыльләнәм үземнең эш белән, ул миңа бик ошый. Олия Сабирова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүгінгі хәбәрләр шундай булды. Рекламадан соң Рәүш Шакиров һава торышы фаразын җиткерер. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Грипп, ковид и пневмония начинаются как обычная простуда, а лечатся по-разному. Поставить верный диагноз помогут анализы при простуде в гемотест. Яңа программасы белән бөтен татар халкын таң калдыручы Гүзәл Уразова Мәскәүдә. 16 ноябрь Измайлова концертлар залында. Бер көндә 2 концерт. 28 ноябрьдән 10 көн Уфада. 13 декабрьдән 10 көн Яршаллыда. Слышите? Это «Эхо Азии». Новая программа Казанского цирка, впервые аутентичные номера лучших цирковых фестивалей. Не пропустите с 19 октября. Алсу Маликованың банкетлар залы зур чаралар, күркәм затлы мәҗлесләр үткәрү өчен менә дигән урын. Хәләл мул табын, киң якты зал, кәләшләр өчен нәфис никах күлмәкләре. Сезнең чарагыз ышанычлы кулларда. Габделфәт Сафин. Арча, Ознака, Яршаллы, Уфа, Казан, Мәскәү шәһәрләрендә Габделфәт концертлары. Үзенең иң яхшы хитлары һәм яңа җырлары белән Габделфәт Сафин. Яшьләр 6+. Кадерле тамашачылар, 2024 елның 6 һәм 7 ноябрендә Камал театрында күренекле язучы Гадел Кутуйның танылган повесте буенча тапшырылмаган хатлар спектакле премьерасы. Мәхәббәт тарихының режиссеры Әскәр Галимов билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен. Продсклад Победа. Кондиционер для белья Вернель 279,90. Зубная паста Сплат 119,90. Исәнмесез, сезнең белән суюда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда чираттагы циклон тәэсирендә һава шартларының сизелерлек начаруы көтелә. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, Арча, Балтач, Яшел үзәндә болытлы һава, җипшык кар явачак. Көндездә, төнлә дә температура бер төрле, 0 градустан плюс 1 градуска кадәр. Апаз, Буа, Кайбышта болытлы, карлы яңгыр көтелә. Тәүлек дәвамында температура 1-2 градус жылы. Яңа Шишмә, Аксубай, Мамадыш шәһәрләрендә болытлы, яңгырлы, җипшык кар явачак. Температура көндез 1 градус, төнлә 0-1 градус жылы. Чаллы, Әгерҗе, Менделеевскида болытлы, урыны белән яңгырлы кар.
төнлә температура 1-2 градус жылы, 0-1 градус жылы салкын төнне. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә болытлы, карлы яңгыр явачак. Көндез температура 0 +2 градус, төнлә +1 -1 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә һава торышы тотрыксыз. Көчле җил көтелә. Зөядә көндез һәм төнлә +1 градус. Болытлы булачак, җипшек кар белән яңгыр явачак. Буларда көндез 2, төнлә 1 градус жылы. Монда аязучан болытлы һава, яңгыр һәм кар фаразлана. Алабугада температура көндез 1, төнлә 0 градус. Болытлы, карлы яңгыр көтелә. Казанда болытлы булачак. Яңгыр һәм җипшек кар явачак. Көндез 2 градус, төнлә 1 градус жылы. Атмосфера басымы нормадан түбән. Ул төркемеш бағанасын 744 мм тәшкил итәчәк. Җил көньяк көнбатыштан көчле, секундына 5 метр. Дымлылык 79%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.